Танкист монологы. Автор Новикова Вера Петровна. Бұл шигіремні мен өз әтейіме Прокофьев Петр Ефремовичка бағышлап яздым. Май айы, тінге тынлық, салют ұты көкне яптырта. Бөйек, жеңі кәні, ненде бақыт, насип болды исән қайтырға. Қарт танкистның көз алдына дуслары келіп баса, бете бойлап аққан көз яшінде көпме ғазап, нәфрет шағыла. Туған яққа хатлар көптен кеткен, туған өйдә тиздән очрашу, әткәй, әнкәйләрне күшіп алып, туған жердә килә яшисе. Гүзәл җәйнең алсу иртәсендә бұйрық яңрый түзелергә. Яш танкистлар сафта басып тора, приказ китә өйгә кайтырга. Командирның йөзе бик борчулы, таушы ачы, яңрый һавада. Илебезне дошман басып керде, китәбез инде без сугышка. Дивизия сугыш утларына керде, бик күп югалтулар кичерде. Яш танкистлар дөрләп утта янды, бик күпләре кырга ятып калды. Өч почмаклы сөйнеш хатын язу, кайтабыз дип туган өйләргә, җиңүчеләрбез, илем, халкым, азат диеп, насип булмады бик күпләргә. Танкистларның данлы җырын көйләп, күз яшьләрен сөртә карт танкист. Мәңгелек дан батырларга, йоклыялар курганнарда. Май айы, төнге тынлык, салют уты күкне яктырта. Онытмагыз, бик зур корбан аша. Килде безгә җиңү бу җирдә.